Киләләр икән ул программада 2 дәресендә алалар, димәк, татар теле һәм дин дәресләре. Ләкин ул атнага 1 сәгать 1 кая җитми, сез аны үзегез дә бик яхшы беләсез. Шуңа күрә мондагы татарларның төп фикерләре һәм төп ышанычлары, димәк, әгәр дә гаилә дәресендә татар теле сөйләнсә, ул вакыт татар теле саклана. Шуңа күрә алар телләрне гаиләдә саклыйлар, балалары белән үзләре аралашып, балалар белән сөйләшәләр. Хәтта дип әйтәсем килә, әле инде безнең катнаш гаиләләребез бик күп була башлады. Шушы катнаш гаиләләрдә дә татар теле сөйләнелә. Димәк, анда балалар 2 телдә, ана тел дәрәҗәсендә сөйләнә. Ничек Россиядә менә рус һәм татар теле шул дәрәҗәдә, ул балаларның фин һәм татар телләре шулай шул бер дәрәҗәдә була. Безнең бастыру эшләребез бар. Менә әле генә кичә генә безгә журналыбыз чыкты, яңа номеры, мәхәллә хәбәрләре дигән. Аны елга 2 мәртәбә чыгарабыз. Һәм шушы мәхәллә хәбәрләрендә без мәхәлләбезнең хәбәрләре генә түгел, анда балалар сәхифәсе, дини сәхифәбез дә бар, яңа хәбәрләребез дә бар, милли аш-суларыбыз. Димәк, хәлебездән килгән тиктән, әлбәттә, андый әйберләрне эшләргә тырышабыз.